мен һәр бер андый фотога лайк та куямайм, булай да куям, чөнки менә минем әни гел әйтә: "Яш вакытта күрсәтерлек әйберең булса, күрсәтсең". Булай тасың, шул клиптан соң, шул эпатаждан соң әйме, бик күп артистлар яза башлады Мәскәүдән. Әйдәле без дә уйлап чыгарыйк әле, шундый вирус ясыйк әле. Менә әйтәләр бит, малай үстергә, агач утыртырга, ит үзергә, и дүртенчесе бар татарларда сабан туюздыра. Баршагызга да сәламләр, дуслар. Дусларым, матурларым дип башлап җибәрәм әле мин. Әлеге блокны дип әйтәм соң. Ренат, ни хәлләрдә? Аллаһка шөкер, рәхмәт. Мин дә. Сезне күргәндә бик шатмын. Мин дә бик шат, брат. Ренат, без кыскача гына күзәтү ясап алабыз, нәтиҗәләр ясап алабыз. 2019 елның вакыйгаларына. Нәрсәләр гомумән булды татар дөньясында, татар интернетында? Мин үзем башлап җибәрәм тиз генә, әйме? Һәм инде иң күңелгә кирип калган вакыйгаларның берсе ул бик зур югалту безнең өчен, татар халкы өчен бик зур югалту. Безнең мәшһүр җырчыбыз, легендабыз Илхам абый Шакиров вакыйлыкка күчкән. Бу инде шулай ук төп вакыйгаларның берсе дип әйтәм. Шул Ренат, син ризалашасың моның белән? Әйе, әлбәттә, Илхам абыйның урыны җимакта булсын. Һәр елны легендалар югалтабыз. Менә исән вакытында кадерен белергә кирәк. Кадерен белергә кирәк. Моны гел әйтәбез, әйме, башта күрмиләр дә вафат булгач, инде күтәртәбез, сөйтәбез, гел күтәреп торырга кирәк. Ну я. Синең өчен тагын нинди вакыйгалар булды менә синең исеңдә калган вакыйгалар? Әйдә, синең тобыңны әйтәбез. Иң беренче бит, менә Инстаграм дөньясында яшәгәч, мин күбрәк Инстаграмда булган вакыйгалар турында әйтәм. Миңа чөнки аннан укыйм мин яңалыкларны. Хәзерге вакытта быел шундый тренд барлыкка килдеме? Безнең татар СМИлары, татар артистлары берәр элегрәк булгандыр ул, без аны күзәтмәгәнлектер. Хәзер инде берәр әшәкелек, берәр кирәкмәгән нәрсә куйсалар, безнең сразу инде журналистлар Шейнә балалар әйме? Элек андый нәрсә юк иде, хәзер инде любой теманы можно дип күтәрәләр, шейниләр, ашыйлар, куялар. Хәтта Россия күләмендә күчәнгән алыклар. Мин аңладым сине, хәзер без аны турында сөйләшәбез әле. Бу беренче шундый тренд. Артистларны шейнәү, актару. Күтәрү. Артистың гына түгел, гомумән инде булса теге танылган шәхеснең инде. Әйе, әйе. Татар дөньясында әле ул юк, менә хәзер ул барлыкка килеп чыкты. Икенчесе инде, чынлап та менә бүген дә синең бу темага сөйләштегем бик күп югалтулар. Менә быел бик күп. Әйе, әллә менә үзем үсә башлагач, улайгач, таныштар күп булгач, таныштар арасында бик күп яшьләр дә, олар да вафат була. Ширләп тә, теге мондай фаҗигалы юлда да хәлакәтләр, исемнәрен дә әйтеп китмим, бик күп кешеләр шуңа күрә уйландыра, быелгы ул яшьләр баргач уйландыра, гомернең кадерен белик дип, әйме, һәр бер кеше бу җирдә кунак кына шуңа күрә кадерләргә кирәк. Бик күп шәхесләрне югалтты. Менә татар шоу-бизнесына, әйме, татар шоу-бизнесына күчеп алабыз. 2019 ел, әйме, біздің артистлар үшін ниндидер хайп елы болды. Әйе, оның прям алай атарға да бола. Хайп 2019. Хайп 2019, әйе. Менә сеніңше иң көп деген хайпланушы деп айтамысың, иң көп хайп жеуші шәхес кем ол? Біріншіден енді менә біріншіден, екіншіден, үшіншіден ғұмымен. Менің фикірімше олар эшләнгән әйберләр уйланган әйбер түгел, ләкин ул хайпка барлыкка килеп чыкты. Әйе, үзеннән үзе шулай. Әйе. Бәлки алар хайп өчен эшләнгән булса килеп чыкмас ул. Иң беренче менә калса менә шулай теге Рәсәй күләменә менгән, ул инде Гүзәл Уразы белән Фирдүс Самаевның башлыклары дип әйтимме, песиләре дип әйтимме? Шашлык маҗаралары. Әйе, шашлык маҗаралары, әйе. Ул инде без татар халкы бер-беребезне аңлыйбыз, алай шаяртын да аңлыйбыз, әйме? Ләкин инде монда ничектер аларны күтәреп, мәгънәсен алмаштырып, сүзләрдә киресенчә бурып, менә шундый хайпка әйләнде ул. Әйе, иң мөһиме гафу үтенделәр. Әйе, бик миңа да ул ошо, чөнки сразу реакция бар, сразу гафу үтенеп, барып, кемдер барып төшереп тә алып, кемдер җырлар да яздырып, реакция ответный булды, миңа да ул ошады. Хәтта ул темадан санасы приколлары да булды инде, Фирдус абыйның кызыкканын. Мяу деген. Ул да кызык миңа калса, самоирония. Самоирония, әйе. Юмор белән. Әйе, әйе. Ул теге аңлата карагыз, менә аңлагыз, шаярту гына дип. Әйе, дөрес. Иң менә шундый топ инде. Аннан соң китә мондый
локальный шара фотографияларды бетін. New стиліндегі деп айтайын. New стиліндегі. Ол да қазіргі уақытта сондай тренд болып ала. Әзірек внимание керек екен, кіші шешініп ала, түсіріп ала өзін аймаш. Әй, мына кім тренд, бұл трендті бастады 2019-да солай деп айтайын. Лилия Мұғалиева мен Айгүл Байыз. Жоқ, жоқ, олай түгел. Ең бірінші болып Бұлғар қыздары триосының бір солисткасы. Әй, сонан аны кім Айгүл Зинатуллин ойлғышмасам айым. Или Мунир Рахмаев. Или Мунир Рахмаев, да. Мунир Рахмаев. Бұлғар қыздары триосында қуып шығарылған Мунир Рахмаев. Әрі, шаярты. Өкеләш болмасын. Әне, мәне, шол New стиліндегі фотосессиялардың біздің шол... Шенер үйраталар. Тұташымыз башлап жіберді, деп айтекенде. Айхам ені соңынан біздің артистарымыз Лилия Мұлдағалиева білен Айгүл Барриева дәуам еттілер деп айтекенде. Әне, ондасын көп шешіне башланды. Әне, сеніңше, норма ма, нормаль ма бұл көрініш? Нормальный көрініш. Миңа нормальный көрініш. Конечно, бит ират, әй. Әй, мен қарбір андай фотоға лайк та қоямаймын, былай да қоям, шынки, мына менің әне гілейті. Бірер мотор қыз кейінсе, пляжда кейінсе, еш уақытта көрсетірлік әйбірің болса, көрсетсің ол. Аннан соң ойлар болмасын, мына біздің кебек, біздің еште ярамайды, көрсет алмадық деп әйме. Хорошымыз мәселет осы. Қазіргі уақытта көрсетірге бір көрсет, болмаса көрсетме. Әй, енді шулай. Нараз бірақ қарап. Әй, әй. Соңынан шул тегі New стиліндегі фотосессияны дауам еттіріп, тоғын біздің бір артистіміз Гүлназ Шарибзянова. Әй, Шарибзянова дауам етті, әй. Әй, Шарибзяновлар, әй. Ғұмен ирі білен бірге түшіп қатты, әй, ма? Әй, ол клиптан соң түшірген фото. Әй, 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 әй. Ләкін алар бар бұл, Инстаграмға шығардылар. Анда білмейм, нешік теге комментарийлар, фикірлер нені қалдырды, мен аны көрмедім. Ләкін мене Лилия Мұлдағалиева білен Айгүл Барриеваның посты астында. Андағы, әй. Айырым тапшырлар түшірілді, шоғыр ол теге прям Андағы батыл, андағы бәрілішілер. Ярай, аларының өз ішілері енді. Жейнің бір түп оқиғасы болғандыр. Лейнінің Малай на белым барсы жыры. Тотар шоу-бизнесін деп айтыңызсың, татар эстрадысын ду кетірді. Әйе. Кімге дұрыс шады, кімге дұрыс шамады. Башта ұшы башлаған, сыңнан туйдыра башлады. Міне, сенің фикірің? Менің фикірім білесің ма? Ол да шынапта бұл топ яңалықларының ұшындай ең біріншілерден, әйме? Әйе. Андай нәрсе йоқ еді біздің эстрады, әйме? Әйе. Шул клиптан соң, шул эпатаждан соң, әйме, бик көп артистар яза башлады Мәскеуден. Әйдә әле без дә ойлап чыгарыйк әле, шундый вирустың видеосы ик әле, төшерегез әле дип акчасын төлейбез дип. Ләкин барып җитә алмады, чөнки монда бар иде дә андый кешеләр. Бар иде, бар иде. Бер өч дүрт кеше шулай язды. Менә бит ничек. Аларның, аларның да менә мисал китереп, Лейденнең кебек, менә блогерларга яздырып, менә шулай хайп ясыйк әле дип. Әйтәм, ул алай гына килеп чыкмый, халыктан тора, халык тыңламый икән җыргызны, ул кирәк түгел, халык тыңлый икән. Аннан соң телгә тушылып бит ул. Бер яктан карыйсың, мәгънәсез җыр, әйме? Мәгънәсез җыр. Икенче яктан карыйсың, бүтән кеше җырларга синең дә телең алмый. Ул болай тасың, юк, малайна белы барсы килеп чыга. Да. Тиге яңа тренд шундый, шәп тренд. Әй, без аны беләсезме, ничек әйтәбез? Бу җәйнең төп яңалыгы булды. Җәйнең төп бер җыры килеп чыкты, бер кита килеп чыкты инде. Аны бәхәсәше булмый, ничек дә әйтсәң. Хәр бер безнең трендә булды, хәр бер безнең авыздан шул балайда белым барсы дигән. Аны топ торам, әй, әй. Гүзәл Уразов белән Элвин Грейның низаклары. Быел килеп, быел булды бит ул. Быел башында булды. Быел башында булды, әй. Конфликт исчерпан дигән, әй. Конфликт исчерпан, ничек красивый, хороший җыры белән. Әй, әй, әй. Битләр соңыннан инде, әй. Алар ике тапкыр әйме шулай теге ызгышып алдылар. Әй, алар ызгышып алалар да, мин кайбер шакта менән интервью алалар, менә сезнең фикерегез ни дип әйме? Әйт әле. Менә дөрес әйткәндә, алар битендә үз арада аны оңайлар. Сөйләшә алалар, әйме? Әйе. Ни өчен аны Элвин Грей күтәрә, ни өчен аны Гүзәл Уразова шулай күтәрә, мин аны әйтә алмыйм. Ләкин уйларында шул хайпны алып, шуңа күрә дә куялардыр. Менә ул инде башкалар башка темада әйткәндә уйланмаган, монсы уйланып, бу моментны да алып кешегә җиткерә әле. Әйе, әйе. Шуңа күрә монда инде продуманный дип әйтим. Продуманный менә шулай шундый видео. Әйе, әле бит аның автобиографик киносы да чыкты. Элвин Грейның путь мечты. Ну кызык кызык инде, кызык менә теге кызык татар эстрадасын карарга.
қазір мына шоу скандалдар белән, хайплар белән кулланалар артистлар, кулана белер дип әйтмим әле пока, ну кулана башлар, уйга алалар андый нәрсәне. Әле андый нәрсә юк. Үсәбез дигән сүз, үсәбез. Үсәбез әле. Киңәйәбез, киңәйәбез әле. Киртәләрдән ашып чыгабыз, карыйбыз, аткан булабыз бер нәрсә. Кешенче кабул итә дип. Әйе, әйе. Гүзәл Уразов белән һәм Илдар Хакимов белән бәйле вакыйга, аларга быел Башкортстанның ат казанлык артистларын бирделәр. Әйе. Башкортстанда, әйе, Казанлыкта бирделәр. Юк, алар Татарстан халык артистлары. А, әйе. Монда Башкортстанның ат казанлык артистлары кем әле? Тиздән халык артистларына лаек булырлар дип. Шаны калам инде. Не, матур җырлар бит. Әйе, матур җырлар. Беләсеңме, мин бер Радик белән талашу чыккач, бер мощный комментарий язган идем Радикның астына име. Дәге татар эстрадасы күзгә карап күткә тибү дигән име. Шуннан соң бөтен артистлар менен отписались. Отписались. Әйе. Мин әле әйтәм, минем белән аралашмаслары да юк, алай түгел икән име. Шул вакытына туры килгәндер, просталар. Миннән генә түгел, бөтен кеше отписались. Әйе. Гүзәл Уразов дигәч, Илдар Хакимов белән име. Менә аларның кухняларында булгач әйме, күрәсең нинди авыр эшләр. Без генә аларны күрәбез бит менә теге фәлән теге монда ял итә, акчалар күп, аны бит эшләргә кирәк, аны бит йөрергә кирәк. Аннан соң инде шул кешене якыннан белгәч, барыбер аңа икенче яктан карыйсың. Әлбәттә. Начар яктан карый алмыйсың, потому что аны беләсең. Эшләгәнен күрәсең, ул син белән әйбәт аралаша, шуңа күрә бәяне бир булмый нормально. Но мен калса алар бөтенсе нормальный. Да, да. Бөтенсе нормальный. Тагын бер вакыйга, неприятный вакыйга инде ул безнең өчен дип мин Салават Заки өчен аларны Барселонада талаганнар. Әйе. Ул да быел бит. Әйе, быел апрельдә булган хәл талаганнар, нәрсәләрен урлаганнардыр, әйе, Салават Заки өчен. Машина тәресен ватып, әйе, аны фотография да бараланы, полиция сорала. Әйе, әйе. Тимур Тимирзянов мәле ул гончик безнең име. Малайы да инде Рөстәм. Рөстәм, әйе. Әйе, Салават, әйе. Тоже кызык хәл. Да. Теге тоже яңалыкларда хайран булды ул таладылар дип. Ландыш Нигмаджановага отказанган артист исемен бирделәр. Татарстанның отказанган исемен бирделәр. Лайык. Лайыклы. Лайыклы. Юк, дөресен әйткәндә, быел бик күп артистка отказанган артист бирделәр. Шулай бит. Шул вакытта җитә вакытта. Шул исемлектә Ландыш Нигмаджановага. Кутлыйбыз. Әйе, кутлыйбыз, чөнки бит менә яшьләр үсә бара, аларны айыр, теге, не то что айырга кирәк, бит чынлап та лаеклы менә. Эшен карасаң, ничә ел иҗат итәйме? Әйе, әйе. Теге репутация не запачкана иде. Не запачкана. Шуңа күрә, молодец. Безнең Фирдус Тимаев үзенең сабан туен үткәрде. Әйе. Махсус сабан туен, шәхси сабан. Тимаев фест дип атала. Супер, супер. Мин карыйм әйме, молодец. Иң беренче басмасын ясады. Күпере. Әйе, әйе, әйе. Круто. Авыл халкы сабан туен кирәк булмандыр. Күпере бар, идеально. Сабантуй инде ул менә, мин дә бер төрле блогер буларак, андый уйлар бар, зур үскәч менә авылыма сабантуй ясыйм дим менә. Миңа кеше фикере кирәк түгел, авыл халкы өчен, авыл халкы менә молодец менә. Кеше булдың да менә эшләдең дип, менә шундый гына кирәк, башка кеше фикере кирәк түгел. Бу мен калса теге, менә әйтәләр бит, малай үстергә, агач утыртырга, үй төзергә, и дүртенчесе бар татарларда сабантуй уздырырга. Туган авылында сабантуй уздырырга. Бу әй, бу хам бу ниндер трендка әйләнеп бара. Тренд булсын, менә башкалар да үткәрә инде. Но бу грандиозно. Әйе, аны сон чырып кеше халыкка күрсәтеп, Илша Бадыргина үткәргән бар булган нәрсә. Әйе, үзен молодцы, молодцы. Это бүтән артистларга кемнәр әле үткәрмәде. Респект, ясагыз. Сабантуй ул зур бәйрәм. Сабантуйда сабантуйга барырга бүтән шу ташлап барабыз. Туганнарны күреп, яшьләрне күреп анда шуңа күрә сабантуй надо. Камыт кигән егетләр әйме? Әйе, алар. Аларның берсе беренчесе булдымы, икенчесе булдымы? Ярый. Айвас Садыров. Әйе. Татар радиосының баш мөхәррире. Әйе, өченче булды ул. Өченчесе булды. Беренчесе Мөнир. Мөнир Рахмаев. Мөнир Рахмаев, әйе. Аннан соң Илфар Каримов. Илфар Каримов. Айвас Садыров. Айвас Садыров. Алмаз Мирзаянов. Мирзаянов. Әйе. Егетләр котлыйбыз. Әйе, шәп яңалык. Егетләр, мин сезне котлыйм, мин сезне аңлыйм, уңышлар сезгә, әйме тормышыгыз 90 градуска үзгәрәчәк. Мин теге әзрәк опытный буларак бер ел бергәлгән. Әйе, шулай да котлыйм. Шәп яңалык, шәп, шәп. Алла берсе икенче елга тагын яңалык дип төшербез әйме менә. Аллары туды дип. Не, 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 не. Әйе, шуңа күрә сукыр. Котлыйбыз, егетләр.
татар җыры 2019 аны юбилей татар җыры дип атадылар бу шулаймы да? Әйе, 20 еллык юбилей. Мәскәүдән режиссер чакыртып Лия Арифуллина. Әйе. Мин пресс-конференциясында булдым әйме? Катнаштым әйе. Әле кызык нәрсә. Берничә сорау бирмәкче идем әйме. Акча ягыннан күпме билет тора дип, менә алар инде алар позиционируют как менә туган көнгә безгә килгән кебек. Әйтәм ишеп кыйбат дип сорамакчы идем, бөтен сорауларны журналистлар бирде. Әйе. Ярам әйтәм, бөтен сорауларны бирделәр. Яңа да битне кызык сорау бирергә кирәк. Мин дә блогер идем. Әйтәм, сайт татар малай әйтәм, менә шундый сорау минем. Теге торып бастым да инде. Менә бит лайыклы дибез артистлар, әйме. Бөтен кеше барыбер бәя бирә. Менә татар җылы лауреаты, менә аңа биргәннәр статуэтка, әйме. Ә бит килә алмаса, килә алмаса аңа заочно биреп була микән? Нишләп аны бирмисез дип сорау бирдем. Бу сорауга әле аңламадылармы? Әйтәм, берәр видеоконференция куеп бит инде берәр аның килә алмаса инде. Аңлап була бит, әйме. Заочно бирегез, лайыклы булса. Мондай икенче Тоги мен мисал айтып Фердус апайны китердим. Анда инде буруп, салып айта башладылар. Анда Хамдун апай инде айта башлады. Хамдун апа берип алды анда. Берип алды ул әйме. Алдан беләдер ибет. Нишләп ял алмады, нишләп итмәде дип. Аннан соң җавап кайтардылар. Шәп җавап кайтарды Фердус. Шәп җавап. Әйтәм, юмор белән. Вообще юмор егет, әйе. Юмор хисле егет. Аңа афәрин генә. Уннан бу ел Фердус елы. Әйе. Шулай дип атыйлар. Фердус бу синең елың. Әйе, Фирдус. Суларда да син. Булай да әйтәләр, булай да Фирдус абый күрәшче кебек. Хү, бүтән үсен. Сүйеп ата. Бүтән темаларына. Молодец. Җылаган килеш күлгә кирип әйме, сулар кирип әйме сабан туйларда. Молодец, да. Үзен икән итте инде, бу синең уйгы, әйе. Менә шу айда. Сулар, әйе. Бирип була бит. Әлбәттә. Бирип була. Ризалашам синең белән. Ну әле үзләренә дә әйме бер плюс булачак әйме, артистка да шул кадәр рәхәт булачак бит, шулай бит. Ну мин интервьюны шул сүздән башладым. Яшин батырын түгел дидем. Күбрәк премияларын сезнең дусларыгыз. Олар. Әйе, шулай бит, дуслар кемнәр? Инди белән дуслыкта менә шулай бит. Әйе. Ну, халык элемтә дә инде. Халык дип моны сөйләсәгез, халык премиясе дип. Җиткерегез заочно, бирегез. Андый нәрсәгә уйламагыз, андый нәрсәләр. Акчасы юктыр, тиклай влайдер. Бирегез нормаль номинация. Халык номинациясы. Әйе. Ну, бизнес алмашмасын. Билет бәясе дә хайран булды. Әйе, билет бәясе. 5000-дән дип әйтәм, 8900-гә кадәр, 9000-ға кадәр мә. Әйе. Ну, 5000-дә алмасам, мин лучше FIFA алырым. Мин лучше FIFA уйнап ятырым. Монда былтыргы татар җырын кабызып, FIFA уйнап ятырым мин шул 5000-гә. Бу без төп вакыйларын әйттек. Дөресен әйткәндә, анда теге вакыт як яңалык булды инде, әйтәм, без аңа тукталып тормыйбыз. Мөхимнәрен дип әйтегендә әйтеп бирдек безнең тамашачыга. Сау булыгыз. Сау булыгыз, дусларым, матурларым.